إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер, һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләре насип итсә иде. Мөхтәрәм газиздин кардәшләрем, Аллаһы Раббыбыз Коръәндә әйтә: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәъд, Аллаһы Тәгалә Раббыбыз безне Коръәндә Аллаһы Тәгаләнең мәңгелеккә кала торган изгелекләрне җыярга чакыра. Һәм Мәрьям сүрәсенең 76-нчы аятларында әйтә: "Вал-бақиятус салихат хайрун инда раббика савабан ва хайрун марадда". Һәм Аллаһ Тәгалә хузурында, Аллаһ Тәгалә каршында башкарыла торган изге гамәлләр ди. Алар әҗр саваплары белән Раббыңнан тагын да хәерлерәк һәм күп әҗр савапка ия булырлар. Һәм алар кире кайтарып җавапка да иң хәерле гамәлләр булдылар дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм менә бу ал-бақият ас-салихат, мәңгегә кала торган изге гамәлләр дигәндә, мөхтәрәм җәмәгать, без сезнең белән барыбыз да башкара алырлык Рамазан айы һәм Рамазан айында аеруча Кадир кичәсен гыйбадәт белән торгызу вакыты, ул, мөхтәрәм җәмәгать, иң мәңгелеккә кала торган иң хәерле гамәлләрнең берсе менә шул ал-бақиятус салихат, мәңгелеккә кала торган изге гамәлләр диелә. Һәм Аллаһы Тәгалә Раббыбыз, аның рәхмәте, ул безгә зур әҗр саваплар вәгъдә итеп, biz башкара алырлык һәм җиңеллек белән килә торган гамәлләр арасында һәм гөнаһ хаталардан арынырга зур мөмкинчелекләр насыйп итте. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Шәһру Рамадан аллазî унзила фîһи ал-Куръан худан лин-нас". Ягъни Рамазан айы ул айда Коръән иңде ди. Ул кешеләргә туры юлны күрсәтер өчен диелә. Һәм шул ук айда, Коръән иңгән айда Кадир кичәсе бар, бер төн бар. Ул төн 1000 айдан да хәерлерәк булган төн булып торадыр диелә. Һәм Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям бу төнгә бик нык әзерләнде. Һәм мәчеттә булды, гыйбадәтләрен башкарды. Дөнья мәшәкатьләреннән, дөнья ләззәтләреннән ерак булды. Һәм үзе генә түгел, ул хәтта гаиләсен дә уята иде. Якыннарына да, үзенең туганнарына, гаиләләренә, балаларына Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы төнне изләп гыйбадәттә булыгыз дип, аларны да намазга торгызды. Һәм үзе дә, мөхтәрәм җәмәгать, шул төнне, төне буена аяк өстендә гыйбадәттә
башкарды. Һәм аның өммәтеннән булган иман ияләре, мөэминнәр, алар да бу көннәрдә, бу төннәрдә зур тырышлык куялар һәм әҗр савапларга өметләнәләр. Һәм менә шул мөселман өммәтенә Аллаһ Тәгалә зур бүләк итеп менә шушы Кадир кичәсен насыйп итте. Һәм Кадир кичәсе Аллаһ Тәгаләнең бүләге. Ләкин ул бүләк кайчан бирелә? Кайсы көн, кайсы вакытта? Моны Аллаһ Тәгалә безгә белдермәде. Шулай ук хадистә әйтелә, гомерегез буена ди изгелекләр кылырга тырышыгыз ди. Һәм Аллаһы Тәгаләнең бүләкләрен изләгез дип әйтә. Табырга тырышыгыз дип әйтә. Дөрестлектә Аллаһы Тәгаләнең бүләкләре бик күп һәм ул бүләкләрен үзенең кулларының кайсыларына тели, шуларга бирә, шуларга бүләк итә дип әйтә. Һәм шуңа күрә Раббыгыздан гаурәтләрегезнең каплануын һәм сездән курку хисен китүне сорагыз дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Димәк, Кадир кичәсе безнең өчен зур бүләк. Ә ул бүләкнең нәтиҗәсе нинди? Ул бүләкнең нәтиҗәсен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Инна һаза аш-шахра кад хадаракум ва фиһи лейлатун хайрун мин алфи шахр." Бу ай башланды дип әйтә. Бу изге ай кирде ди, һәм бу айда бер төн бар, ул 1000 айдан да хәерлерәктер дип әйтә. Кем ул төннең бәрәкәтеннән, хәерлелегеннән мәхрум калса, ул бүтән изгелектән мәхрум калды ди. Ә кем дип әйтә, шушы төннең бәрәкәтеннән мәхрум калса, ул чыннан да гомере буена мәхрум нәрдән булыр дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Димәк, бу төн Кадир кичәсе 83 елдан да хәерлерәк булган төн булып тора. Һәм менә бу фурсаттан кулланмыйча, йоклап, игътибар бирмичә, әһәмиятен күрсәтмичә, гыйбадәтен кылмыйча, гафиллектә булган кеше, әгәр дә ул моны калдыра икән, Кадир кичәсен тотырга ашыкмый икән, тырышмый икән, Аллаһ сакласын, ул мәхрум булып калыр. Он окажется лишенным всего блага диелә. Ә бит субханаллаһ, 1000 айдан да хәерлерәк төн дигәч, бу нәрсә дигән сүз? Бер төннең әҗере 1000 ай буена башкарылган төн кебек булыр. Ягъни, бер төнлек эш өчен сезгә 1000 зарплата бирәләр. За одну проведенную в поклонении ночь вам дают зарплату 1000 месяцев. Менә бу җәмәгать, әгәр дә гади кешегә әйтсәң, сиңа бер төнлек эш өчен 1000 зарплата бирәбез дигәч, ул җәмәгать, ул хәтта көнен, төнен йокламыйча, шуның эшендә басып торып, иң камил рәвештә башкарыр иде, тырышыр иде эшен. Вәләкин нигәдер ахират гамәлләренә килгәндә, кайсы бер кешеләр моңа игътибарын бирмиләр. Һәм Кадир кичәсен, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә һәм аның илчесе Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям аның күп кенә сыйфатларын, аның күп кенә үзенчәлекләрен безгә аңлатты. Һәм беренчесе, Кадир кичәсе иминлек һәм тынычлык төне. Это ночь спокойствия и умиротворения. Һәм ул төнне фәрештәләр белән Җәбраил алейһиссалам җиргә иңәшәкләр. Һәм Аллаһ Тәгалә Кадир сүрәсендә бу хакта әйтә: "Саламун хия хатта матла'ил фаҗр." Ул төн ди имин булыр, сәлам булыр, тынычлык булыр дип әйтә, иртәнге таң атканчыга хәтлек дип әйтә. Һәм галимнәребез, бу тынычлык нәрсәдән гыйбарәт? Что же за успокоение в эту ночь? Как она проявляется? Дигәндә, галимнәребез әйтә, беренчедән ди, бу төнне Аллаһының куллары җәһәннәм утыннан имин булырлар ди. Җәһәннәм газабыннан, гөнаһларының авырлыгыннан имин чыгарлар. Бер авырлыксыз ул эшләрдән кутылырлар дип әйтелә. Шулай ук гыйбадәт кылганда да аларның күңелләрендә тынычлык булыр дип әйтә. Аларның күңелләрендә иминлек булыр дип әйтә. Шулай ук
бу иминлек сәбәпле алар ди Аллаһ Тәгаләгә якынайырга, әҗр савап эшләргә һәм шушы тынычлыкка омтылырлар ди. Мәчетләрдә тынычлык, кешеләр күңелләрендә тынычлык, гомумән галәмдә тынычлык булыр диелә. Бер талашу, бер ызгышу, нинди дә булса конфликтлар, нинди дә булса үзара проблемаларны хәл итү, алар булмас дип әйтелә. Менә шулай итеп, менә шул иминлек безнең гыйбадәтләребездә дә, безнең гадәти тормышыбызда да чагылачак диелә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Кадер кичәсе ул тынычлык төне булды. Тынычлык кичәсе булды. Шулай ук Кадер кичәсе ул төн, ул мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгаләнең тәкъдир итү, язмышны билгеләү, үзенең әмерләрен җиткерү кичәсе дә булды диелә. Духан сүрәсенең 4-нче аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фиһа юфрaqu kullu amrin hakim." Ул төнне дип әйтә, һәрбер хикмәтлек әмере җиткерелер, аерылыр, күрсәтелер диелә. Һәм моны галимнәребез әйтә, бу төнне ди Аллаһ Тәгалә Лаухул Махфуздан шушы фәрештәләрнең дәфтәр битләренә ни булачагын, нинди гамәлләр үтәчәген төшерә дип әйтәләр галимнәребез. Кемгә нинди ризык, кемгә нинди авырлык, кемгә нинди бәхет, кемгә ниндидер җиңеллек, кемгә ниндидер керем, кемгә ниндидер әҗәл, бу төнне шушы фәрештәләрнең сәхифәләренә төшә диелә. Шулай ук бу кичә, Кадер кичәсе, ул Коръән ингән кичә. Аллаһы Тәгалә Коръән китабын Лаухул Махфуздан шушы төнне күкләрнең беренче катына иңдерде дип әйтәләр галимнәребез. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Инна анзалнаху фи лейлатил кадр." Дөрестлектә без аны, Коръәнне Кадер кичәсендә иңдердек диелә. Һәм шуңа Кадер кичәсе ул Коръән ингән кичә. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, Кадер кичәсе ул бәрәкәтле кичә. Бәрәкәт иңә торган, бәрәкәт тарала торган бер кичә булып тора. Аллаһ Тәгалә әйтә, Духан сүрәсенең 3-нче аятында: "Инна анзалнаху фи лейлатин мубарака." Без аны, без Коръәнне шушы бәрәкәтле төндә иңдердек диелә. Димәк, тынычлык, иминлек, тәкъдир итү. Һәм шулай ук менә шушы Коръән ингән һәм дә кешеләргә изгелек, әҗр саваплар белән килә торган бәрәкәтле кичә булып тора. Һәм бу кичәдә Аллаһ Тәгалә үзенең әҗр савапларын шиксез бирәчәк. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтте: "Лейлатул кадри хайрун мин алфи шаһр." Кадер кичәсе ди 1000 айдан да хәерлерәк булган кичә булып тора дип әйтә. Һәм шушының үзенчәлеге, җәмәгать, бу төнне башкарылган изгелек югалмый, китми. Ул изгелек Аллаһ хузурында билгеле һәм аның әҗр савабы да билгеле. Һәм галимнәребез әйтә, Кадер кичәсендә башкарылган гыйбадәт 1000 ай буена башкарылган кебек булыр ди. Кадер кичәсендә укылган Коръәнең, Кадер кичәсендә башкарылган намазың, Кадер кичәсендә булган зикрләрең 1000 ай буена әйтелгән кебек булыр диелә. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, Кадер кичәсе гафу итү кичәсе. Кадер кичәсе ул Аллаһы Тәгаләнең кешеләрнең, үзенең кулларының гөнаһларын сүртү кичәсе. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Ман қама лейлатал кадри иманан ва ихтисаба, гуфира лаху ма тaqaddama min dhanbi." Кем ди Кадер кичәсен иман белән һәм Аллаһы Тәгаләнең әҗр савапларын өмет итеп намазда басып торса дип әйтә, аны кылган гөнаһ хаталары гафу кылыныр диелә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә Рамазан айы буена һәр төнне кешеләрнең җаннарын җәһәннәм утыннан азат итә. Җәһәннәм утыннан имин кыла. Һәм аеруча Кадер кичәсендә Аллаһ Тәгалә
кешеләрнең шушы гөнаһларын ярлыкый, аларны паклый, аларны чистарта. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, бу форсатлар әлбәттә бик зур булган форсатлар. Һәм без моны калдырырга тиеш түгелбез. Шулай ук Кадер кичәсенең үзенчәлеге гафу итү. Һәм бер-береңнең булган хаталарын бер-береңә карата гафу итү, тынычлану, дустлашу кичәсе дә булып тора. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям аның хатыны Гайша бер вакытны сорый: "Эй Аллаһ илчесе, әгәр дә мин менә төгәл бүген Кадер кичәсе икәнлеген белсәм, мин нәрсә әйтим?" дип әйтә. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Кули Аллаһумма иннака афуун тухиббул афва фаъфу анни." Эй Аллаһ, син гафу итүче, гафу итүне яратасың, мине гафу итсәң иде дип әйтә. Һәм галимнәребез әйтә, Аллаһ Тәгалә гафу итүне ярата ди. Һәм үзенең куллары арасында да гафу итүне күркәм бер гамәл итеп кылды дип әйтә. Исегездә булса, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бер вакытны сахабаларга булай дип әйтә: "Хәзер мәчеткә җәннәт әһле керәчәк" ди. Ярар, кеше керде. Аннан соң күпмедер вакыт узгач, яңадан әйтә: "Хәзер ди мәчеткә җәннәт әһле керәчәк" ди. Яңадан шул ук кеше керә. Тагын өченче тапкыр: "Хәзер мәчеткә шушы җәннәт әһле керәчәк" дигәч, яңадан шул кеше кергәч, сахабалар әйтәләр: "3 тапкыр бу кеше булды" ди. Моның хикмәте нәрсәдә дип бер сахаба тикшерә, нәрсә булганлыгын. Һәм ахыр чиктә ул хадис мәшһүр, аны һәрберегез дә белергә тиешсез. Әйме, бу сахаба нәрсә ди? "Минем намазларым да алай артык түгел" дип әйтә. Кылган гыйбадәтләрем дә сездән теге нитеп тормый, артып тормый. Ләкин мин ди кич белән йокларга яткач ди, бөтен миңа нинди дә булса авырлык эшләгән кешеләрне гафу кылам дип әйтә. Я прощаю всех дип әйтә. Һәм кешеләргә карата күңелемдә йөк сакламыйм. Я не храню ношу в сердце у себя в отношении кого-либо дип әйтә. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһумма иннака афу. Аллаһ Раббыбызның исеме афу, гафу итүче. Тухиббул афва. Гафу итүне яратасың. Һәм куллары арасында да гафу итү күренешен Аллаһ Раббыбыз аны күркәм гамәл итеп кыла. Һәм без дә, мөхтәрәм җәмәгать, үзара менә шушы гафу итүгә бер-беребезне кадерләргә омтылсак иде. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә бу төнне мәртәбә, дәрәҗә, шараф диелә, достоинство, превосходство этой ночи дип Аллаһ Тәгалә моны безгә хәбәр итә. Шура сүрәсендә Аллаһ Тәгалә безгә хәбәр итә: "Вал малаикату юсаббихуна бихамди раббихим ва ястагфируна лиман фил ард, ала инналлаха хувал гафурур рахим." Һәм фәрештәләр ди, алар ди, Аллаһы Тәгаләне Раббыларын бөекләп, аңа тәсбих кылалар ди. Һәм җирдә булганнарга алар истигъфар кылалар дип әйтә. Дөрестлектә Аллаһ Тәгалә гафу итүче һәм рәхимледер диелә. Димәк, Кадер кичәсенең үзенчәлекләре бик күп. Аның дәрәҗәсе, аның әҗр-саваплары бихисап, санап бетергесез. Безгә хәзер нәрсә эшләргә? Без, иман ияләре, мөселманнар, без нәрсә эшлик? Ничек бу төнне үткәрик дигәч, мөхтәрәм җәмәгать, гыйбадәттән саналган бөтен төрләргә омтылырга тиешлебез. Һәм иң беренчесе әлбәттә фарызларга. Фарыз гамәлләрен калдырмыйча, аларга зур әһәмият бирергә тиешлебез. Шулай ук фарыз намазлары булсынмы, фарыз уразалары булсынмы, зәкатлары булсынмы, яки башка төрле Аллаһ Тәгалә фарыз һәм ваҗиб кылган гамәлләргә омтылырга тиешлебез. Шулай ук шул фарызлар арасында килә торган сөннәт, мустахаб гамәлләргә дә без зур игътибар бирергә тиешбез. Ягъни намазларның була сөннәт намазлары, шулай бит, уразаларның бар сөннәтләре, шул ук зәкаткә кагылышлы сөннәт садакалары була. Шул хаҗ дисәк, хаҗның башкалары, гомрәләре дә була. Менә шуларга омтылырга тиешлебез. Ләкин бер искәрмә әйтергә кирәк, мөхтәрәм җәмәгать. Кайсы бер кешеләр Рамазан җиткәч, фарызларын да үтим, сөннәтләрен дә үтим дип тырышлык куялар. Ләкин Рамазан үтеп чыккач, сөннәт бу якта,
фарыз бу якта, андый рәвешкә кире кайтырга тиеш түгелбез, мөхтәрәм җәмәгать. Фарызларны бер кашанда калдырырга тиеш түгелбез. Һәм сөннәтләрен дә тырышканча кадәр, булдыра алганча кадәр башкарырга тиешлебез. Рамазанда сөннәтләрен укыйм, сөннәтләрен башкарам, Рамазан үткәч как попадется, как придется. Алай түгел, мөхтәрәм җәмәгать. Рамазаннан соң да ул гыйбадәтләр дәвам итәргә тиешле. Шулай ук галимнәребез әйтә, бу төнне ди намазда үткәрсәң, нәфил намазларында, тәравих булсынмы, яки башка нәфил намазлары булсынмы, намазда үткәрүең хәерле ди. Ни өчен? Чөнки Пәйгамбәребез төнен торгызды дип әйтә. Посланник Аллаха оживлял всю свою ночь. Каким образом оживлял? Стоял на ногах, молился. Аягында басып торып, намаз кылды диелә. Шулай ук галимнәребез әйтә, бу төнне Коръән укып, Коръән аятларын укып, булдыра алсаң хәтем кылырга, берничә хәтем кылырга. Булдыра алмасаң, күп мөмкинчелегең бар, Коръән аятларын укып, Коръән битләрен укып, менә шушы изге гамәл, Аллаһы Тәгалә сүзләрен укуга да омтылырга тиешлесең. Шулай ук галимнәребез әйтә, бу төн ди, төн дигәндә безнең төн кашан башлана? Безнең ислам шәригатендә төн ахшам намазы белән таң атканчыга хәтле дәвам итә. Ягъни таң ату, иртәнге намазы вакыты кергәнчегә хәтле дәвам итә ди. Шул вакыт эчендә ди, хәтта кичкенә генә булган гамәлләрдән дә бурныңны читкә борма дип әйтә. То есть не пренебрегать даже маленькими деяниями, которые ты можешь сделать вот в этот интервал времени, в эту ночь, с магриба до наступления фаджра. Һәм шул кичкенә гамәлләрдән, ләкин күп кеше ул эшләрдә игътибар күрсәтми, ул да булса, мөхтәрәм җәмәгать, ифтарны ашыктырырга, сузмаска, озакка калдырмаска. Вакыты кирдеме? Азан әйтелә, башладымы? Авызыңны аш, суыңны эч, финикларыңны кап, җимешләреңне кап, ифтарыңны соңга калдырма. Шул ук сәхәр мәсьәләсе. Сәхәргә әз генә вакыт калдымы икән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям безне сәхәрне соңга калдырырга чакырды. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, сәхәреңне дә шушы вакытка соңгарак калдырсаң, һәм Пәйгамбәребез сөннәтенә иярим дигән ниятең белән, хәтта синең шушы бер стакан су кабып итүең, бер җимеш кабуың сәхәргә, ул да җәмәгать изгелек булып саналачак. Һәм шуңа Аллаһ Тәгалә, Раббыбыз барыбызга да бу калган 10 төндә Аллаһ Тәгалә тырышлык бирсен. Аллаһ Тәгалә көч-куәт бирсен. Аллаһы Тәгалә барыбызга да шушы төннәрне күркәм рәвештә торгызырга, изгелек кылырга Аллаһ Тәгалә барыбызга да насыйп кылсын. Ләкин белегез, мөхтәрәм җәмәгать, көннәр һәм төннәр бик тиз узачаклар. Һәм бу гомумән ахиратның бер галәмәте, кыямәт көне җитүнең бер галәмәте, вакыт бик тизләнер дип әйтә, бик тиз узар ди. Әле бүген без сезнең белән 23нче Рамазанны яшибез, үткәрәбез, күз ачып йомганчы гаит тә килеп җитер. Күз ачып йомганчы икенче җомга да җитәр. Икенче җомга уже Шәввалның 1нче көне булачак, иншалла. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, менә вакыт бик тиз уза. Әз генә шушы вакытка ябышмасаң, шушы вакытны тешләмәсәң, шушы вакытка беркетмәсәң үзеңне, ул үтә дә китә. Һәм Аллаһ Тәгалә барыбызга да Раббыбызның шушы изге вакытларына ия булырга, әҗр савапларга ия булырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.